Кайын утыр алып киткәндә, синең вакытың килә. Янган йолдызлар арасында, иң яктысы син, яңа йолдыз. Янган йолдызлар яктысында, иң яктысы син, яңа йолдыз. Исәнмесез, сез ТМТВ телеканалында музыкаль реалити-шоу «Яңа йолдыз» проектын карыйсыз. Проектның иң кызу мизгелләре. Финалның 4/1 өлеше тәмам. Егет-кызлар хәзер инде үзләренең командаларында шөгыльләнә. Алсу Абелханова, Филүс Кахиров һәм Алинә Шәрипҗанова командалары. Яңа йолдыз. Для меня артист существует вот как только он уже стоит. То есть это все, что связано даже перед началом фонограммы. Но если еще отмотать еще раньше, для меня артист уже чувствуется, когда он находится за кулисами. И я прекрасно знаю, что вы делаете за кулисами каждый из вас. Потому что то, что вы делаете там, все это проявляется сразу в этой точке выступления. Вопрос, что вы делаете за кулисами перед выступлениями? Я стараюсь вообще ни о чем не думать, потому что когда ты начинаешь о чем-то думать, прокручивать, как раз таки это все отвлекает, и ты начинаешь еще больше загоняться, еще больше начинает тебя трясти. И вот как раз таки вот даже вот я помню перед кастингом у меня настолько началось волнение, что я сама как бы морально была готова, но мое тело уже вот, знаете, настолько уже откосилось, скажем так, то есть оно испугалось, то есть выйти перед вами, спеть, и это прям было очень удивительно, то есть у меня никогда такого не было, что морально я готова, физически. Смотрите, прежде всего не отвлекайтесь на бытовое. Да. Вообще ни на что. Бытовое вообще отвлекает. Просто. Бытовое не существует. Бытовое может быть разным. Не только там кто-то там, один микрофон, один вот это. Любое бытовое. Даже ваше бытовое, к примеру, как я сейчас выгляжу или как там я выхожу. Вообще ничего нет. Вот есть какая-то пауза. Есть по-разному. Кто-то молится, кто-то как сам с собой разговаривает очень тихо. Но не отвлекаться, сосредоточиться. Вот как вы сосредоточитесь? Абсолютно. Собрать себе это насилие над собой. Я человек тот, который очень придирается к словам. Вы сегодня почувствуете на протяжении нашего всего мастер-класса. Объясню почему. Потому что Вселенная все слышит. Я в это очень хорошо верю. Потому если говорить собрать себя, тогда получается вы себя вот так. Нет, все, давай пошла, ты обязана, ты должна. Ни в коем случае. Прозвучало классное слово «кайфовать». Вот этот кайф, который есть в душе. У каждого из вас есть кайф в душе. И так вот этот кайф нужно отдать. Но если иногда не получается это сделать. Вот сегодня, я все, я прям буду препарировать операционно каждый ваш шаг и каждый выход. Сейчас, слушай, я все знаю про вас, я вас умоляю, что у меня такой грандиозный опыт, и поэтому хочу поделиться достаточно оперативно, чтобы я все уже поняла, мы поняли. Поэтому то, что здесь, неважно какой мир, маленький, имеется в виду маленький опыт, маленькое выступление, маленькая песенка, еще нет альбома, я не знаю, все что угодно. Неважно, какой мир. Вы все особенные люди, вы все имеете право голоса во Вселенной. Все абсолютно. Поэтому вам то, что здесь, вам нужно это обязательно отдать. И вот этот армрестлинг, он должен работать. Если он не работает, считайте, что вам со временем будет плоховато. Во-первых, вы уйдете либо в зеркала, потому что вы все само с собой, вы не качаете, вы не прокачиваете эту энергию, потому что глаза, которые сидят в зале, смотрят на вас в эту минуту, они должны вам отдавать. Ведь в чем психология работы со зрителем? Она такова, что песня про любовь звучит. Вы прекрасно знаете, у всех свои жизненные истории. У вас своя история, рассказываете в песню. Это не обязательно, что это там история, такая же должна быть у вашего зрителя. Это прям буквально волшебство. Зрители включают антенки и начинают вспоминать свои вот эти вот истории, которые вы просто включаете, понимаете? И зритель начинает резонировать. У вас свои персонажи, свои песни, у зрителя свои персонажи, свои песни. И неважно, это не зависит от возраста. Поверьте мне, абсолютно. Есть песни, которые там вы выходили, кто-то из вас пел, меня это безумно трогало. Я вспомнила свои личные истории. Замечательно. Вы, значит, толкнули меня. Вы толкнули меня к действию. Что такое действие? Это воспоминания, это эмоции, которые лежат, заложены где-то. Я сейчас говорю.
бегают мурашки, потому что вы толкнули. Вот это важно, не просто выйти, я пою, а важно толкнуть. И в этом случае не важен голос. Может, вы слышали, есть такой, допустим, мой любимый артист Андрей Миронов. Он не владел голосом, в том смысле, в котором мы имеем в виду, вокальным голосом. Да даже многие современные певцы не все владеют широким диапазоном даже голоса. Вопрос просто, как это сделать. Потому что голос – это инструмент. Ну, представьте, есть дорогая скрипка Страдивари. Может взять идиот на ней сыграть, а может взять великий человек. Поэтому голос – это тоже инструмент. Просто вопрос, как вы им владеете, как вы манипулируете, как вы вовлекаете, как вы отдаете. Понимаете? Это просто голос. Например, я не очень люблю артистов, которые просто голос. Это мало. Есть артисты, которые просто платье. Тоже мало. Есть артисты, которые просто гендер. Ну, девушки там какие-то красивые ходят, молодые люди, которые красивые ходят. Тоже мало. Все это мало. Должно быть то, что оно, как я называю все время, какая-то такая, знаете, харизматичность. То есть то, что здесь, отдать там. Поэтому сейчас будем пробовать, искать, смотреть. Так, вы сейчас будете преграды. Мы играем такую сказку, вы сейчас преграды, которые мешают тебе в жизни идти. А это колыбельная, это ребенок, который сейчас гуляет вечером, скажем так. Ну, такая сказка, у нас такая сказка. Спину поворачивайся. И она гуляет по обрыву. И только твоя колыбельная, иди, и только твоя колыбельная может ее спасти. Если ты не успеешь своей песней ее обернуть, она падает, а значит, она умирает. А как ты хотела? Ты артистка. Тебе говорят, у тебя нет энергии, ты ничего не поднимаешь, ты стоишь и поешь, а это сильная колыбельная, безумная песня, которая торкала всех. Это песня из моего детства. Что ты хочешь, я не понимаю. Поэтому, моя дорогая, тебе придется с твоей татарской мелизматикой прекрасной, но что-то делать, иначе это все бессмысленно. Поэтому создадим такую некую ситуацию. Так, берем. Так, твоя поняла? Да. Поешь песню при этом свою колыбельную, а я стою с ребенком. Настройся. Представь картинку, прям вот реально нарисуйте. Вы же все клипики, вы же должны быть режиссерами своих песен. Представь картинку, вечер, луна, вот стоит ребеночек. И только твоя колыбель. Даже если ты сейчас ручками до нее не дойдешь, но если ты так отправишь посыл, что она остановится, то это клево. Когда ты будешь готова, начинай. Сильнее, мальчики, жизнь-то у нас тяжелая. Что ты хотела? Мне тяжело просто. Ну что я могу сделать? Здесь же сейчас не вопрос вокала качественного, правильно же? Здесь же вопрос энергии, она может и пропевать, и идти. Мы же не стоим в консерватории на постаменте. Еще раз, углубляйся, иди в дайвинг, выходи из зоны комфорта. Ты сможешь. Просто бережешь себя очень. Друзья мои, в жизни очень много трудностей. Вы такие волшебные феи. Ну, чуть-чуть, немножко так, да, как бы, немножко жизнь-то надо как-то так. Так, когда будешь готова, говори. Так. Почему ты не можешь? Я сейчас сама заплачу просто. Хорошо, здорово. Но делать надо, работать надо, париться надо. Понимаешь, надо париться. Да. А ты не паришься. Артист выходит, у него мокрая спина должна быть. А ты даже не вспотела. Что ты ходишь, я не понимаю, тогда? Меня должны услышать зрители. Хорошо, тебя услышат дома твои родственники. 30 человек сядут, будут слушать караоке.
или тебя будет слушать стадион Уэмбли. Ты сама выбери, что ты хочешь. Если ты хочешь дома караоке, тебя хватает энергии. Настройся и любой ценой. Давай, давай, еще, до конца, есть шанс еще. Еще, давай, еще. Молодец, молодец. Ну, что там? Ну, я сама прям больше слышу, что энергетика другая идет. Я уже более начала как-то переживать за нее. Конечно, так и надо петь-то. Конечно, от тебя зависит, а как ты хотела. А вот сейчас стань сюда и спой свою колыбельную. Иди сюда, сразу. Стоп. Яңа Йолдыз проекты финалның 4-тән 1 өлешен бик эмоциональ узды. Һәм ярым финалга 12 кеше урынына 14 кеше чыкты. Ләкин бүген жюри әгъзалары бик катгый рәвештә бәя куячак. Һәм һәрбер командадан бардык 2 катнашучы гына финалга узачак. Сәлам, җимешләрем. Хәлләрегез ничек? Барысы яхшы? Ярар. Безнең беренче бүген очрашу. Мин изгенә сезнең гимнастикага, шундый тавышларыгызга файдалы булсын әйберләрне күрсәтәм хәзер, яме? Без менә бик гастрольләрдә йөрибез инде, яме? Анда кичкенә бүлмәләргә дә утырабыз инде, концерт алдыннан иде, гримеркалар зур булмаса. Һәм шуңа күрә безгә распеваться итәргә кирәк, әмма дә ләкин мөмкинчелекләр булмаса, без менә изгенә һава алып, менә шундый һава без тургырак торабыз, яме? Ага. Алтынчы палата дип уйламасагыз, ул әлбәттә инде бик яхшы иттереп менә шул связкаларны җылата. Һәм бөтен теге тонуска керә, бөтен безнең гәүдә ул тонуска керә моментально. Бүген безнең белән Алинә Шәрипҗанова командасы. Ә син кем өчен тавыш бирдең? Финалның 4-тән 1 өлешенә үткән конкурсантлар исемлеге: Светлана Сазгытдинова, Зәкәрия,
İlüze Gaysina, Züfer Halirahmanov, Aliye Bedreddinova, İlşad Muhammedjanov, Bulat Gallamov. Alina Sharifjanova komandasından 5 konkursant yarım finalga ötті. Olar Zekeriya Türkümü, Züfer Halirahmanov, İlşad Muhammedjanov, İlüze Gaysina, Aliye Bedreddinova. Hem onlarning barıda ikkisigina proyektda qolashaq. Aydagiz, birgalab kuzatik. Aydagiz, hozir komandaning ustozi, Tatariston Respublikasining ot qozongan artisti, Tataristonimizning eng kuchli tovushi Alina Sharifjanovaning o'zini beriga chaqirib. Alina, Selam Gülnaz. Selam, Alina. dostum, Nishi hallaring? selam. Yaxshi, hallaring. Nididir qovshov yeysa qo'rquv bormi? Albatta. Bor. Biz bit kishi. Biz tomoshachilarning eslarini tushirdik. Olinaning komandasidan 5 konkursant yarim finalga o'tdi. Ham bor shuning ikkisigina proyektda qolashaq. Kimlar qolar deb o'ylaysan? Mana bunda shipirtqina Singilnaz. kameraga men mening uchun stavkalar yozdim. Mana cover zasiralar bo'lsa da men o'ylagan edim. Ama da lakin bilasizmi, ular mening bir tingli, mening balalarim kebek. Men ularni yaratam. Hem onlarning ijodlarına big g'oshiq bo'ldim mana shu proyekt vaqtlarında ayırışa. Jırlarni demak sen bugun o'zing saylading. Ular sening repertuaringdan. Biz birga saylagan jırlarni bugun taqdim etamiz. Hem albatta men big dolqinlanam, chunki ul әлегіге jırlagan jırlarımni bugun yangrış bo'lacak, yangi ko'rinish hem men big dolqinlanib, mening qatnashchilarimga o'ngishlar tileyim. Biz de o'ngishlar tilaymiz. Bugun biz Alina Sharifjanova komandasining yigit qizlari uchun jon atamiz. Olg'a? Olg'a. Olg'a. Olg'a deb qaranglar, olg'a deb turalar. Keligiz bunda qizlar, keligiz yigitlar, uyalib turmag'iz, men qiridangina qarab salam. Qarag'iz ali, nindi motorlar, qarag'iz ali, nindi bilmayishga aytirgan. Nindi beretочка. Bunda bizning turli stil. Bizning konkursantlarga bayya beruvchi juri a'zolarini xatirlaysizmi? Rossiya aktrisasi, prodyuser, rejissyor Lina Arifulina, Moskva shahri. Zulfat Hakim, xalq yozuvchisi, tanilgan dramaturg, shoir. Tataristonning ham Boshqirdistonning xalq artisti Oydar G'alimov. Boshqirdistonning xalq, Tataristonning ot qozongan artisti Anvar Nurg'aliyev. Ham Tatariston Respublikasining ot qozongan artisti, Голос televizion proyekti finalisti Elmira Kalimulina. Bugun yarim finalda biz barliq qatnashuvchilarning chiqishlarini kuzata olashaqmiz, lekin juri a'zolari ularga bayanni borisi chiqish yasab bitirgandan so'ng berishadi. Sizning e'tiboringizga Alina Sharifjanova komandasini taqdim etamiz. Bugun Alinaning o'quvchilari uning repertuaridan jurlar boshqarashaq. Qaydasin tavaşı bir qayda canımına kızıma yarım yoğalttım, sine yoğalttım, yalığıştım ahırım. Allah'a şükür men o'tdim. 4 tovush berdilar. Oldagi etapda ular bersa tog'inda kuchliroq jurlarga tirishirman. Barizga rahmat. Ayda tag'in ikkinchi strochkani yasaylik ala. Bunda bizga согласный ovozlari ol bizga bo'lishirga tegish. Ayuğarı biz bunda jırlaymiz, yeme? Bunda bu ayberlarimiz bilan edep ko'taramiz. U bizga bo'lishirga tegish.
Менә дигән нәрсә. Ойга менәсем килә. Менә сүздән, җыр сүздән тора. Беренчедән ул сүз, ул мәгънә, шуңа күрә онытмаймы? Все, рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле жюри әгъзалары, без сезгә бүген Алина Шәрипҗанова командасының егет кызларының җырлауларын тәкъдим итәчәкбез. Иң беренче булып сезнең каршыгызга Мөхәммәтҗанов Илшат чыга. Тыңлыйбыз, карыйбыз. Сәләмә җил тугайларга, урманнарга сәләмәт. Тау башында калыкса, син аңа да сәләмәт. Сәләмә, сәләмә җил, сәләмә, сәләмә җил, сәләмә, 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 сәләмәт, сәләмәт, сәләмәт. Молодец, давай. Син тагын мин кайтырман, язмышым минеме шуны да, туган якның чакыруы, тырналар тавышыны да. Син тагын мин кайтырман, язмышым минеме шуны да, туган якның чакыруы, тырналар тавышыны да. Сәләмәт син болындагы Сабан туй майданына, бәлки анда кыялыга җилпер дидер аныңда. Сәләмә, сәләмә җил, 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 сәләмә, сәләмә, сәләмә. Син тагын мин кайтырман, язмышым минеме шуны да, туган якның чакыруы, тырналар тавышыны да. Син тагын мин кайтырман, язмышым минеме шуны да, туган якның чакыруы, тырналар тавышыны да. Тормышы занарын атлап керіп, табар идем бәхет арбасын. Такие эмоции вообще непередаваемые просто. Можно я успокоюсь чуть-чуть? Яңа Йылдыз проектына бик зур рәхмәт итәсем килә. Шундый зур мөмкинчелекләр биргән өчен. Мин үземнең балачактан яраткан артистым каршында чыгыш ясарга мөмкинчелек биргән өчен мин бик шат. Чыгышымнан канәгатьмен дип әйтергә дә була. Бик зур рәхмәт. Аңларсыңмы минем сүзләремне, аңларсыңмы сиңа гына баккан күзләремне. Мин җырчы, внизу, конечно. Мин җырчы, Җырчы, мин җырчы. То есть на легато, да? Әйе. Әйдә стаката, җанрак булса, Да. әйдә стаката. Мин җырчы. Мин җырчы. Мин җырчы. Мин җырчы. Малай. Мин җырчы. Менә. Мин җырчы.
жерші Мен жерші Мен жерші Мен жерші Мен жерші Мен жерші Мен жерші Яхшы. Ә хәзер сезнең игътибарыгызга Гайсина иллюзияны чакырабыз. Ул Алинә Шәрифҗанова репертуарыннан Тыныч булсын дөнья дип исемләнгән җырны башкарыр. Жырлап яшәгәле туган җирдә Туган илдә мәңге гел бергә Тибрәтеп милләт моңа ана телен Гырыф гадәтләрне саклап гомергә Тыныч булсын һәр чак илем күгә Асуланып батсын һәр таңга Дога булып әйдә барсын җыры Имин булсын халкым җир шары Яшигәле туганнар шәбергә Бирешмичә давыл җилләргә Яңгырасын моң җыр татар телем Сәнгәр күктә бөек җиһанда Bu dünyada biz bik qunaqna Matur yaşayık jırlap dostlarım Sayrar kıştay qanatlanıp şulay Яңгыратып йөрәк моңнары Она не делает верхушку. Ладно. Тыныч булсын һәр чак илем күгә Асуланып батсын һәр таңга Дога булып әйдә барсын җыры Имин булсын халкым Ну потяни, халкам, надо... Biz үзебезнең чыгышыбыз белән канәгать һәм барлык жюри әгъзалары безгә мөмкинлек бирделәр һәм бу бик сөенеч. Без бик шат. Мин ул киләм, син миннәге йөрәгем бик сиңа Аны кабул ит, кабул ит Әйдәгез бергә. Шәп. Әйдәгез тагын бер.
Hürmetli jüri a'zalarim, devam etamiz. Alina Şerifjanova türküme sizning qarshig'izda shigish yasay. Ham hozir shig'ashaq 3 qiz, ular Zakariya türküme. Ular Alina Şerifjanova repertuaridan Unut deb ismlangan jirni boshqarashaq. Utqa yaktın hatlarını. Utqa yaktın yalgan vəədələrini. Utqa yaktın birge olan şaklarını. Unut beni, unut indi. Jil tarada uşaq gülün. Jilge uçtu bütün hıyallar. Utayandı aşık günlerimiz. Jilge uçtu bütün hıyallar. Utayandı aşık günlerimiz. Мне показался ли это аплодисменты? Жил тарата uşaq gülün. Jilge uçtu bütün hıyallar. Utayandı aşık günlerimiz. Jilge uçtu bütün hıyallar. Utayandı aşık günlerimiz. Anlat Seni izledi gözlerim sen gittin yo'g'aldan men sensiz qoldim. Besh jüri menga mümkünlük berdiler. Bek zo'r rahmat mening oilama, mening turmush yurtdoshina. Ular quvonib turalar, jon bo'lib turalar mening uchun. Rahmat. Meni o'ngish kuta. Это точно. Sandık açtın siragende mağlana minen koşum, minen koşum. Minen yeraklarga gittim mələ ışıp, hələ aşıp. Kullarının naqlağı Təningdən qaynarlağı Hədirli minem canım Hədirli minem tənim Qaralım.
Хәзер башы белән булай селкетмейбез. Кулларыңның ныклыгы, Кулларыңның ныклыгы, тәнеңнең кайнарлыгы, хәтерле минем җанным, хәтерле минем җанным. сүз япшы, мен дакламыр. Хәтерле минем җанным, хәтерле минем тәнем. Үзенчә җырла. Яхшы. Монда гына яма ул. Та тоже ярамый. Тагын. Ага, тутып ал. Яхшы. Сәхнәбез түренә чираттагы катнашучыбызны чакырырга әзербез. Ул Бәдретдинова Алия һәм ул Ашыктырма гомер дип исемләнгән җырны башкарыр. Тыңлыйбыз. Безнең җырның әлле шалгыр килеп, шәшәк ата торган бер мәлле. Ашыктырма гомер, ашыктырма, иртәрәк бит күзем килмәле. Туктый алмыйм һаман, җырлыйм әле, күңелемә тулгач хисләрем. Ашыктырма гомер, ашыктырма, туймагандыр әлле ишләрем. Гомер күзем килмә, сабар ичә, урылмаган әле кырларым. Ашыктырма гомер, ашыктырма, җырланмаган әле җырларым. Туктый алмыйм һаман, җырлыйм әле, күңелемә тулгач хисләрем. Ашыктырма гомер, ашыктырма, туймагандыр әле Ашыктырма гомер, ашыктырма, җырланмаган әле җырларым. Җырланмаган әле безнең җыр. Рәхмәт. Яуа яңгыр яуа, җирдә юллар яра, йөрәк сиңа дәшә, тавышымны тыңла. Прошел.
Мен бик рәхмәтле бүтән жюриларга миңа тавыш биргән өчен, алар янында, алар алдында чыгыш ясау бу бик читен һәм бик кирәкле булды миңа, минем алдагы тормышыма, һәм мин үзем белән доволен дип әйтәсем. Unutulgan kebek bulasan da Sar yaprak şirge yatkanda Күңелемдә кабат яnar аса Кыр козлары безгә кайтканда Син кайда сүзләрне әйт. Син кайда идең? Кайларда йөрдең? Син миңа хәзер бу хатынга нәрсә? Предъявляешмы? Син кайда йөрдең? Кайларда син йөрдең? Син кайда идең? Ул бит сагышлы җыръяме? Әйе. Син кайда идең? Кайларда йөрдең? Әйдә мен сиңа хәзер уйлыйм. Мин җырлыйм. Син кайда идең? Кайларда йөрдең? Ничек мин сине күрмәдем икән? Син торган йортта, синең урамна, ничек кенә мин белмәдем икән. Башка әйбер. Аха, әйе. Интересно. Рәхмәт сезгә бик зур. Сиңа рәхмәт. Алина Шәрипҗанова төркемендә исегезгә төшерәм 5 катнашучы. 4-сен тыңладык, тагын берсе калды. Аның исеме Зөфәр, фамилиясе Халирахманов һәм хәзер ул сезнең каршыгызда чыгыш ясарга әзер. Үтінем қағылма жаныма, шақырма сен туған яғынға. Бармасны сен мені біләсің, әйләнсін ялқынға диесің. Unutып мүмкінлік бермейға, bir şeyge bulandır gözümden. Ak bəxət dilərimin yoluna, qaldır da gitkənə sen özün. Pam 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 pam. Bir gelip yanıma, tanışlık vermişe canıma. Жылы yağışıda yürüsün, Tarmaşna sen şulay göresin. Anladık mümkünlük bilmeyim bir şeyge bulandır gözümden. Ak bəxət dilerimin yolunca, aldır da gitkənə sen özün. Anladım mümkünlük bilmeyim bir şeyge bulandır gözümden. Мне нравится. Я не знаю. Dilerimin yolunca, aldır da gitkənə sen özün. Aldır da gitkənə sen özün. Rəhmət. Yana yıldız
Хөрмәтле жюри әгъзалары, без хәзер конкурсантларга, катнашучыларга бәя бирүгә күчәбез. Егетләр, кызлар, сез чыгыш ясадыгыз, әйдәгез хәзер сүзне жюри әгъзаларына бирик һәм башлык менә Эльмира Калимуллиндан ул нәкъ микрофонын алып ятадыр әлеге минутларда. Эльмира, рәхимет. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Сезнең бик зур үсешегез искиткеч. Һәрберсенең үз спецификасы, үз изюминкасы да дип әйтәсе килә. Вокал буенча нишләптер бүген сез бик чиста иттереп бөтенегез җырламадыгыз. Һәм менә шундый минем бәяләр. Зөфәр Халирахманов 1 балл. Илюза Гайсина 2 балл. Закария Төркеме 3 балл. Илшат Мөхәммәтҗанов 4 балл. Алия Бәдретдинова 5 балл. Рәхмәт, Эльмира. Айдар, нәрсә диярсез, әйе? Мин һәр вакыт кушылам Эльмираның һәр сүзенә. Килешәм. Алинага рәхмәт, зур эш башкарган наставник. Бу бик көчле состав. Бу состав миңа калса, кемдер монда төшеп калса да, башка составта бәлки зуррак урын алыр иде. Шунысы үкенечтән шулай туры килгән, ничектер туры килде. Мин башлыйм Илюзадан. Илюза туган ничек кенә булмасын, синең бу составта менә шушы ярым финалга җитүең зур дип уйлыйм, нәтиҗә дип уйлыйм. Һәм күренеп тора, шушы арада син инде зур гына адым ясагансың, бергәләп ясагансыздыр дип уйлыйм. Үсеш бар, шуңа шатландым. Шулай да мин сиңа 1 балл, Зөфәргә 2, Илшатка 3 балл мен куйдым. Ничек кенә булмасын. Шулай да мин төркем буларак инде күбрәк Закарияга игътибарны бирдем, чөнки барыбер алар шундый төркем буларак яктырак күренәләр, зуррак күренәләр, һәм шуңа да алар 4 балл, һәм Алияга мин 5 балл куйдым. Инде икенче кеше, икенче жюри әгъзасы Алиягә 5 балл куя. Барабыз алга таба, Әнвәр. Мин дә менә Айдарга да, Эльмирага да кушылам. Үскәннәр вообще шул арада. Шундай үсеш барыгызда, сез зур сәхнәне сез уларга әзерсез, һәммәгезне дә алсаң. Бер генә үкенеч, барыгызга да бер төрле бәя куеп булмый. Кемгәдер әзрәк була, кемгәдер күбрәк була. Шуңа күрә аның тегене юк. Нигә миңа 1 булды икән, сез уже теге җиңүчеләр барыгызда. Шуңа Алина чынлап та шундай эш башкаргансың. Мин әле Алинага да әйттем, шул хәтле үзгәрелгән. Мин просто шады барыгызда. Мин беренче Илюза, мин синнән тоже башлыйм, чынлап та үсеш булган. Башлаганда чөтә куркыбрак җырладың, азактан уже нең ачылды. Мин сиңа куйдым 1-не, бүтән ходик. Не говорит о том, что син булдыра алмадың дигән сүз түгел. Закария бу җырда җыртура килмәде, мин икәнне сезгә куйдым. Профессионаллар менә вообще не бирергән авыр. Мин сезгә куйдым 2-не. Бу җырда. Аблай мин сезнең өчен руками и ногами дип әйтте. Шуннан Зөфәргә мин бирдем 4-не. Миңа бик ошады. Илшатка 3. Без икебез дә ошады. Шулай итеп, Алия сиңа 5-ле. Рәхмәт. Зөлфәт әфәнде, сезнең фикерегез һәм балларыгыз. Минем фикерем бәлки башкаларныкыннан ныграк аерылыр, чөнки мин ничектер читтәнрәк күзәтергә тырыштым. Чөнки бу этапта инде бу хәзер менә бу җырчылар барса да әйбәт җырчылар. Монда күренеп тора Алинаның кулы, Алина стилендә кебек җырлатырга тырышкан, Алина кебегрәк җырларга тырышалар барысы да. Ә бит кешенең потенциалы ул андый дәрәҗәдә булмаска, башка юнәлештә җырларга тиешле булырга мөмкин. Менә шул күзлектән карап мин куйдым монда
Закария төркеменә гафу итегез, кызлар. Элегрәк сез бик яхшы чыгыш ясаган идегез, миңа бик ошады. Бүген нишләптер ахаңдашлык җитмәде, үзара ахаңдашлык җитмәде сездә. Мин ансамбльдә тоймадым, шуңа күрә 1 балл, 2 балл Алиягә, миңа Алиядә, мин ихластан әйтәм, миңа җан җылылыгы җитмәде. Вокаль мөмкинлекләре монда мине әйтеп торасыз түгел, мин ничек дип әйтәм, сез минем фикерем бәлки кызыксындырмый да, чөнки сезнең вокал ул бик көчле вокал. Мөмкинлекләрегез бик зур. 3 балл Илүсәгә, 4 балл Зөфәргә, 5 балл Илшатка. Рәхмәт. Лина. Я благодарю вас, Алина, как наставника. Очень видно ваша работа, ваше участие. Я видела ваши переживания, когда вы смотрите на монитор. То есть вы прям вся в команде, и команда с вами. Это замечательно. И сегодня я оценивала как на сегодняшний момент. Нет прошлых заслуг, нет будущих заслуг. Как сегодня все выступили, а так оно и, собственно говоря, такие мои отметки, такое мое отношение. Итак, 1 балл Закария, 2 балла Илюза, 3 балла Зафар, 4 балла Алия и 5 баллов Ильшат. Демәк, игътибар балларны игълан итәм. Гайсина Илюзә 9 балл җыйды. Закария 11 балл җыйдылар. Зөфәр 14 балл. Илшат 20 балл. Һәм Алия 21 балл. Демәк, безнең финалга 2 катнашучы үтте. 20 балл җыйган Мөхәммәтҗанов Илшат һәм 21 балл җыйган Бәдретдинова Алия. Демәк, 2 кеше белән без әле алга таба очрашачакбыз, ә калганнар белән бүген сау булашабыз. Yıllar yarab kileşekka Sınavlarına öte kişi Sınalganda sınmaz için Janda bulsan rahmet hissi Uzun aygan sayın yıllar Sayın yollar Arada bara yaralarda Yaralarda yama yalan Kızlar bulsan oralarda İzgelikler jirde yatmay paşanda gül bulup kalma Yaxşılıkta bulsun günü canı bassın oluşakta İzgelikler jirde yatmay paşanda gül bulup kalma Yaxşılıkta bulsun günü canı bassın oluşakta Aralaşıp bir icirde Savaş bilen bəxət günə Digən atmaydı dünyağı bəxətli digən gündə İstəşlər uzayandı Varıdır nur bulub arda Yaxşılıqlar bulub yaşayıb Dünyada bəxətli şadda İzgeçlər uzayandı Varıdır nur bulub arda Yaxşılıqlar
Синең фикерең жюри фикере белән туры килдеме? Проектта кем белән саубуллашуы авыр булды? Җавапларны безнең редакциягә һәм YouTube'та комментариядә калдыра аласыз. Без аларны укыячакбыз.